بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz din qardaşlarım, bugünkü şırışыбызda өзіме шахсан һәм һәр кайсыбызга кадерле булган сөйкле Расул алейхиссалату вассаламның иң беренче аңа килгән вахи, шушы килгән вакыйга турында сөйләп китәсем килә. Расул алейхиссалату вассалам 40 яшь җиткәч, ул тулысынча тормышта нык аякта басып торганда, ул шушы якын тирәдә үзенең якыннары, туганнары, үзенең халкы турында борчылып, бузыклыкка битараф булмыйча борчылып фикерле иде. Һәм бигрәк тә Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы 40 яшендә ярты ел дәвамында аңа төш аша хәбәрләр килде һәм ул төш күреп, шушы төшләр турында Хира тау куышлыгында төнне фикерләп үткәрә иде. Төннәрнең берсендә Пәйгамбер алейхиссалату вассаламның артыннан аппак киемле, капкара чәчле кеше киреп, аның күкрәгеннән кысты. Һәм Расул алейхиссалату вассалам монда исендә калдырды аның аппак киемле һәм кара чәчле булуын. Чөнки шушы тау өстенә, шушындый аппак кием хәлендә, кигән хәлдә менеп җитеп булмый. Һәм бу инде аңа сәер тоелды. Һәм ул кеше аның күкрәгеннән кысып, аңа укы, икра дип әмер кылды. Пәйгамбер алейхиссалату вассалам укы яза белмәде һәм җавабы аның: мин укый белмим диде. Янәдән бу Җибрил алейхиссалам аны 3 мәртәбә укы, икра дип әйтте. Һәм дә шушы 3нче мәртәбәсендә Алaq сүрәсенең 1нче аятын укыды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Икра бисми раббикаллази халaq. Укы юктан бар кылган Раббың исеме белән. Менә, гайз кардәшләрем, һәр беребез тормышта бигрәк тә яшь 40-50гә җиткәндә тормышта барысы да булгач һәм күңелгә җан азыгы җитмәгән тойгач, без уйланабыз, фикерлибез, яшәү мәгънәсен эзли башлыйбыз, чагыштырабыз элекке тормышыбызны, киләчәкне, үткәннәрне һәм башкаларны. Һәм шушы хакыйкатьне һәркем изли. Мин кем? Бу галәмнең каян килеп чыккан? Галәмнең хуҗасы кем? Һәм вафат булгач, менә әле күптән түгел генә якын кешемне җирләдем ди. Менә ул кая китте? Вафат булгач нәрсә була? Менә шу сорау һәркемне борчый. Һәм Расул алейхиссалату вассалам шуны сорауларга биреп фикерләгән вакытта Аллаһ Тәгалә Духа сүрәсендә шушы вакыйгасын Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям искә төшереп әйтә: "Ваҗадака даллан фахада." Без сине адашкан хәлеңдә таптык һәм туры юлга күндердек ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәгалә пәйгамбәребезне адашкан хәлдә дип атады. Ягъни кем ул адашучы? Кем ул сатушучы? Адашучы ул туры юлны белмәгән кеше. Ул тегендә дә бара, ул монда да бара, ул тегендә нәзли, моннан нәзли, әмма ләкин туры юлны таба алмый. Ни өчен? Чөнки аңа күрсәтүче юк. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы Духа сүрәсендә әйткәнчә, без сиңа туры юлны күрсәттек һәм туры юлга күндердек диде. Һәм менә Аллаһ Субханаһу Тәгалә иң беренче, менә җөмлә әңгәмә башлаган вакытта да, ниндидер конференция башлаган вакытта да иң беренче сәлам сүзе, иң беренче шушы теманы ачу сүзе була. Һәм монда Аллаһ Субханаһу Тәгалә иң беренче Коръәннең шушы сүзен пәйгамбәргә әйтә. Ул да булса икра. Икра. Әлбәттә, икра сүзе ул турыдан-туры тәрҗемә итсәк, укы дип тәрҗемә ителсә дә, әмма ләкин укы дигән сүз ул тулысынча икра сүзенең мәгънәсен җәелдеп аңлатып бирә алмый. Икра сүзенең мәгънәсе тирән җәмәгать. Иң беренчесе әлбәттә ул язган язмадан карап мәгълүматны укып алу. Әлбәттә без нәрсәне укып алабыз? Нинди мәгълүматны алабыз? Әлбәттә без шушы хәрефләрне кушып кына укымыйбыз, ә без ниндидер мәгълүмат алабыз. Китаптан, гәҗиттән һәм башка җирдән. Ягъни без
Нишлибез? Алга барабыз. Без үсәбез шушы мәгърифәт хәбәрләрен уку юлы белән. Һәм дә икенче мәгънәсе, һәм дә төп мәгънәсе ул да булса фикерләү. Ул да булса фикерләү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы үзенең китабын атады берничә төрле исемнәр белән, һәм шуларның төп исеме ул да булса Кур'ан. Яни Кур'ан исеме алынган иқра, қараа сүзеннән алынган. Һәм шуннан да Кур'ан ул укылмыш, ул фикерләнмеш. Ул тирәнгә карап, тормышка карап, галәмгә карап фикерләү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Пәйгамбәр алейхиссалату вассаламны иқра, фикерлә, ойлан. Яни шушы тормышка карап фикерләп, анализ ясап, һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля җибәргән шушы хидаятны гамәлдә кулланып, туры юлда барырга Пәйгамбәргә күрсәтә. Һәм дә өченче мәгънәсе бар Кур'анның. Ул да булса Расул алейхиссалату вассаламның яшәү рәвеше. Расул алейхиссалату вассаламның яшәү рәвеше ул тулысынча Кур'анның гамәлдә чагылышы. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам турында Гайша анабыз сорагач, Гайша анабыздан сорадылар, Расулыбызның халкы нинди иде? То есть Расул саллаллаху алейхи ва саллям нинди иде ул дигәч, Гайша анабыз шундый бер кыска гына, камил, матур аңа аңлатма бирде. Аның халкы Кур'ан иде диде. Яни Расул алейхиссалату вассалам ул шушы Кур'анның гамәлдә чагылышы. Менә Кур'ан бездән нәрсә көтә, нәрсәне бездән Аллаһ Субханаһу ва Тааля бездән ничек булуыбызны тели, Пәйгамбәр алейхиссалату вассаламның тулысынча тормыш рәвешендә шушы Кур'ан чагылды. Һәм әлбәттә сорау туара мөмкин. Әбит Пәйгамбер алейхиссалату вассалам Аллаһ Тәгалә фарман бирде, укы диде. Пәйгамбер алейхиссалату вассалам үлгәнче укы язарга өйрәнмәде. Укы язарга өйрәнмәде Пәйгамбер алейхиссалату вассалам. Әлбәттә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям ул үзе башкаларны, сахабаларны айрым аларга өстәмә түләп тә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям аларны укыттыра иде, тел өйрәттерә иде. Яни этәрүгә, гыйлем алуга Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям айрым хадисләр, айрым фазиләтләр белән яктырта иде һәм этәрә иде. Әмма үзе укы яза белмәде. Чөнки Пәйгамбер алейхиссалату ва салламның укы яза белмәве ул Кур'анның Аллаһтан мөгъҗиза булуын исбатлый. Чөнки укы яза белсә, әйтерләр иде, ул үзе язган дип. Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе Кур'анда әйтә, ничек сез язган дип әйтәсез, аны бит укы яза белмәгән пәйгамбер сезгә җиткерә. Һәм дә Пәйгамбер алейхиссалату ва салламга Кур'анны безнең кебек язып, укып ихтияҗы юк иде. Пәйгамбер алейхиссалату ва салламның күңелендә Кур'ан сакланды. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга әйтә, кайчанда Кур'ан аятынгә башлагач, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям каушап калмады. Ул шундук аны кабатлый башлады һәм ул аны ятлый башлады. Һәм Аллаһ Тааля әйтә Пәйгамбәребезгә Кыямәт сүрәсендә: "Ла тухаррик биһи лисанак литаҗала бих." Син шушы Кур'анны Җибрил артыннан кабатлап, ятлап, ашыгып укыма. فإن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Yani dürüstlükte Kur'an'ı senin көңелеңдә җыю һәм дә Kur'an'ı senin көңелеңдә җыеп аны телең белән укытып күрсәтү ул безнең вазифа. Ә син исә Җибрил артыннан кабатлап кына бар диде. Yani пәйгамбер без ятлаган кебек Пәйгамбер алейхиссалату ва салламга Кур'ан ятлап, аны шомартып тору ихтияҗы юк. Аның күңелендә илаһи кудрат белән ул Кур'ан язылды. Һәм Пәйгамбер алейхиссалату ва саллям шушы Кур'анны күңелендә Аллаһ Тәгалә кудратын сакланып, намазда һәм башка вакытта сахабаларга укып күрсәтә иде. Менә Иқра сүзенең мәгънәсе шушы. Ягъни ул уку, ул галәм тирән турында фикерләү һәм дә шушы тулысынча Аллаһ Тәгалә кушканча яшәү рәвешен күрсәтү. Шушы аятта кире кайтсак, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иқра бисми раббикаллази халак."
Alloh Taala eng birinchi jumlada aytadi: yo'qdan bor qilgan Robbing ismi bilan o'qi dedi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo qora o'qi debgina aytmadi. Ammo eng birinchi oyatda Alloh ismi bilan deb aytmadi. Aytdi, yo'qdan bor qiluvchi Robbing ismi bilan o'qi dedi. Mana her aql egasi, her ko'ngilida fikir bo'lgan kishi anglay. Hatto aytindi Immanuel Kant, buyuk filosof aytgan, bu g'alamning xo'jasi, tarbiyachisi bor ekanin ko'rsatuvchi ikki belgi bor deydi. То есть ikki kiri qoqmaydigan belgi bor deydi. Birisi ul ko'kdagi tugallik, ko'kdagi yulduzlarning tartibi. Birinchisi ko'k tartibi, ham ikkinchisi kishining ko'nglida bo'lgan nomusi, uyati deydi. Ya'ni mana bu nomus, uyat ul turmushdan. Agarda ateistik teoriya bilan kelganda hayvondan o'sgan deb aytilsa, hayvonda anti nomus, uyalchanlik degan sifat yo'q. Ammo lekin kishida ul endi o'sgansa ul tabiiy shiga. Shusha filosof aytgan fikrga qaraganda, ya'ni tirayo'nga qarab fikrlaw, g'alamga qarab fikrlab biz hechkiz anglaymiz. Yulduzlarga qarab, bu kunda hozir biz oyga ekspeditsiya uyushtirila, Marsga, turli Yupiterlarga ekspeditsiya uyushtirila. Ham shusha halda hechkiz so'rov tuva. Nechik biz necha million kilometr yiroqlikda bo'lgan shusha yulduzlarga, planetalarga biz bora olabizsan. Agar anda tugal tartib, agar anda yer sharida bo'lgan zakonlar, shul zakonlar anda da idora etilmasa, biz nechik anda bora olamiz? Mana bu oddiy bir misol. Shunga ko'ra har aql egasi fikrli, ham angli bu g'alamning xo'jasi bor. Faqat kishi kirilik bilangina yoki takabbirlik bilangina yoki yalqovlik bilangina buni tanimaydi. Ammo ko'ngilda mana bu har vaqtda har aql egasining bu so'rovi bor. Ham Alloh subhanahu va taolo eng birinchi aytdi: o'qi. Yo'qdan bor qilgan Robbing ismi bilan o'qi. Arab ismi bilan tugul. Ajami arab bo'lmagan bir kishi ismi bilan tugul. Falan millat bilan tugul. Yo'qdan bor qilgan. Meni, seni, arabni, tatarni, turkni, rusni, o'tburtni barisini yo'qdan bor qilgan. Qushlarni, quyoshlarni, quyoshni, yerda bo'lgan barliq tabiatni, tiri bo'lgan barisini yo'qdan bor qilgan Alloh ismi bilan o'qi. Alloh taolo xalaqa deb aytadi. Alloh subhanahu va taoloning ismi bor al-Xaliq. Al-Xaliq ma'nosi ul da bo'lsa yo'qdan bor etugina tugul, yo'qdan o'ylanib, o'lchanib, belgilab, o'rinlab, vaqtlab bor etu. Mana ruscha aytganda, tabiatga qarasak, biz ko'ramiz o'ylanganni. Bu tabiatda qarasak, ni bir bujakkina bo'lsin-da. Bujakda bir narsada o'rinsiz tugul. Hatta bakteriyada, hatta mikrobda o'z o'rinida. Mana biz kuskuni shibin ortdi deb aytamiz-mi? Nega shibin ortdi? Masalan, o'tgan yilda bizning shibinlar bir ko'p kuskuni ko'p bo'ldi masalan, nega ko'p bo'ldi? Chunki olma ko'p bo'ldi hamda olarini ishlatdilar. Ya'ni har bir bujakning o'zining o'rni bor. Men oddiy bir misol keltirdim, shibin turida masalan, har bir bujakning o'zining o'rni bor. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo har narsani o'ylab, her nesini o'rinlab bor qilgan Robbing ismi bilan o'qi. Xalaqal insana min alaq. Ham kishiga ikkinchi so'rovni javob beradi. Kishi kim u? Xalaqal insana min alaq, kishini bor qildi uyushqan qondan. Uyushqan qondan kishini bor qildi dedi. Mana bunda Alloh subhanahu va taolo kishi turmushi turida o'ylagan, o'zining yashayishi turgan o'ylagan kishiga fikr sola. Adam bolasi sen kim? Mana bugun sen idora etasin. Mana bugun sen mol qaraysan. Bugun sening mashinang bor. Bugun sening darajang bor. Bugun sening boylig'ing bor. Yo'q, sen kim? Sen kim? Mana sen bu halga erishding kim sababli?
Син кем идең? Һәм син бик каты онытылып киттең. Беренчедән, син яралгы була алмый идең. Әгәр Аллаһ Субханаһу ва Тааля әни һәм әти ырлыгын бар итмәгән булса. Әгәр Аллаһ Субханаһу ва Тааля әнинең карынына бирмәгән булса, ана карынына бирмәгән булса, сине оешкан канны эләктереп куйны, син янда эләгеп торып дөнья килә алмас идең. Һәм син шунда дөньяга чыгасың, ике кул, ике күз, тулы кеше, үзен сулы, үзен ашый торган хәлдә син дөньяга чыгасың. Кем син кеше? Кем син? Син үзеңне кем дип йөрисең? Һәм гүр иясе булгач, адәм баласы юк буласың. Менә монда хәтта әлеке галимнәр әйткән сүзе бар: "Мен арафа нәфсәһу, арафа раббәһу." Ягъни үзен кем дип танаган кеше ул Раббысын таныр ди. Хәтта әлеке бабаларыбызның, борынгы бабалар әйткән сүзе бар: "Раббысын Аллаһ дип танымаган кеше акыллы була алмас" диде. Ягъни ничек син үзеңне әллә кемгә куеп йөрисең, кайчанда син әгәр дә синең кичкенә генә сәламәтлегең китсә, син табибны аягын үбәргә әзер буласың. Хәтта ул да ярдәм бирә алмый. Һәм ярдәм бирә алмагач кая барабыз? Мәчеткә киләбез. Мәчеткә киләбез, Аллаһ Тәгалә ялварабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә монда безгә күрсәтте кешенең кем икәнен. Һәм әлбәттә бу инде гаҗәеп хәл. Аллаһ Субханаһу ва Тааля монда башкача да атарга мөмкин иде бу оешкан канны. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля алaq дип атады. Махсус алаqa сүзен кулланып атады. Алаqa ул араб телендә нәрсәнедер беркетеп кую, ләктереп кую дип мәгънәсенә ия була. Мәсәлән, пиявка, мәсәлән, сөлек мисалы өчен бит инде, ул сөлек мәсәлән ләгеп тишли һәм асылып тора мәсәлән бит инде. Һәм шушы эмбриологияны ачкан алим Морис Бюкей махсус гарәп телен өйрәнә, шушыны аңлар өчен һәм таң кала, һәм ислам динен кабул итә. Чөнки шушы ана карында яралгы ул шушы сөлек кебек әни карынына ябыша. Гаҗәеп. Бу Аллаһ Субханаһу ва Тааля пәйгамбәргә әйтте, укы диде, безгә фикерлә дип әйтте. Менә бу көндә без шу хәтле гыйлемгә ирештек ки, һәм безне гадәти дип күрәбез. Карагыз моны. Аллаһ Субханаһу ва Тааля инде Коръәндә 1400 ел элек әйтеп куйган. Шунысы Аллаһ Субханаһу ва Тааля дәвам итә: "Иқра ва раббукал акрам." Укы, фикерлә. Раббың юмартларның юмарты. Иң юмарттыр Раббың диде. Без әгәр кешене карасак, без нәкъ хайван кебек печәнен дә, итен дә, башкасын да ашыйбыз. Яңгыр ява хайваннарга да нимәт, безгә дә яңгыр ява, айма. Без ничек парлы җәнлекләр кебек бездә нәсел калдырабыз, айма. Ягъни карасак, бу нимәтләр уртак. Хайваннарда да, җәнлекләрдә дә, бездә дә бу нимәтләр уртак. Шу ризыклар да, барысы да без бергә кулланабыз буларын барысында. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә бу аятта әйтә: "Раббың иң юмарт." Нәрсә белән юмартлык? Аллази аллама бил калам. Ул Аллаһ кешегә каләмне өйрәтте диде. Аллама ал-инсана ма лам я'лам. Кешегә белмәгәнне өйрәтте диде. Пәйгамбәр алейһиссалату вассаламга Коръән инде телдән. Аның күңелендә Аллаһ кадәрете мусакланды. Һәм Пәйгамбәр алейһиссалату вассалам менә шу аятка буйсынып, яңа сүрәләр, аятлар ингән саен ул укый яза белүче сахабаларын чакыртып, аларга әйтеп яздыра иде. Хәтта менә бу көндә язу стиле, бу көндә хәрефләрнең кайберләре булу, кую тәртипләре, мәсәлән, Ар-Рахман исемендә мәсәлән алиф юк мисал өчен Коръәндә, менә булар барысы да безнең хәзер мусхафта Коръәнне сакланды. Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә монда иң олы ниғмәтен күрсәтте. Нигә кешедә үсеш бар, алга китеш бар? Урысча әйтсәк, прогресс. Ни сәбәпле? Менә бу көндә без математика, физика, химия дәресләрен укыйбыз, балалар. Алар 40 минутта үтәләр шундый теманы, кайсысын галимнәр 30-50 ел буе өйрәнделәр. Аларны үтәләр 30 минутта, 40 минутта.
Nega? Chunki g'olimlar uni yozib qoldirdi. Alloh subhanahu va taolo otamiz Adamni eng birinchi qayda o'rnashtirdi? Yerdami? Yo'q, jannatda. Otamiz Adam onda binolar qurdi. Otamiz Adam jannatning aytik tuzilishin, onun yurtlarin, onun barisini otamiz Adam ko'rdi. Ham shuni ko'rib otamiz Adam yerga tushdi. Ham Alloh subhanahu va taolo ayta: "Allama Adam al-asma' kullaha." Yerga tushgach otamiz Adam nodon bo'lmadi. U eng bilimli bo'ldi. Biz anga yerda bo'lgan har narsani ismini o'rgatdik dedi. Ham otamiz Adam bolalarına suhuflar indi Alloh subhanahu va taoladan ham shu yozuv yo'li bilan bizga xatlik shu bizga bilim kelib erishdi. Ham biz Alloh ketdik. Shundan muhtaram jamoat. Mana bu Qur'on bizning islom dini. Aytirga kerak intellektual din. Ya'ni ol bizning fikrlovchi kishilar uchun ol din. Ya'ni har kim o'ylanib fikrlab qarasin. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytirga kerak ikki bitni birsini deb aytirgan, hatto fikrlarga chaqira, o'ylanirga chaqira, tabiatga qarab. Ham Alloh subhanahu va taolo shu Qur'onda ayta, sizning biror dalilingiz bormi? Siz buni ko'rdingizmi? Sizning sultoningiz bormi? Sultan ol jiddiy dalil. Qo'yin olib siz bularni söyleysiz deb Alloh subhanahu va taolo ilmiy fanni bahsni olib bora. Aziz qardoshlarım, mana buyuk olimimiz Izzat ibn Faxriddin o'zining Jami' Kalim sharhi degan kitobida shu ilm olib fazilatining kirish bo'lganda shu oyatni keltira ham ayta. Qaysi kitobda birinchi 5 oyatida shu iqro ilm turida aytilgach, endi tog'in nindi dalil kerak ilm olorga chaqirg'adi. Ya'ni to'lisincha bizning dinimiz shu ma'rifatga, o'quvga, bilimga tayangan. Aziz qardoshlarimiz, Alloh subhanahu va taolo bizni shu oyatda fikrlarga hamda olda kelgan g'olimlarimizning, bobolarimizning meroslarini o'rganib, fikrlab Alloh hidayatini kelirga chaqira. Alloh subhanahu va taolo shu rasullarni jiberdi bizga, bizni baxtli etarishsin. Ham ayruchi Muhammad alayhi salatu vasallamning Alloh subhanahu va taolo kitobin, Qur'onni saqladi bizga xatlik. Bizning 30 yil davomida, 70 yil davomida g'odigina arab harfini o'rganirga tiyilgan zamonlar bor edi. Bu kuni o'rganirga internet aşağıda, kitoblar aşağıda o'rgangan bütün mumkinliklarimiz bor. Aydagiz qardoshlarım, Alloh subhanahu va taoloning kitobini qaytib, Alloh subhanahu va taoloning kitobini o'qiq, onun barakatini olayq. Alloh subhanahu va taoloning kitobi tafsirlarini o'qib, fikrlik, o'ylaniq, hamda endi o'zimizning turmushimizni Alloh qo'shgancha yasharga Alloh taolo bizga har qaysimizga nasib qilsa edi. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka va natubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.